Бүген Россия бәйрәме. Инде 25 ел бәйрәм итәбез. Бәйрәм ул азатлык, безнең Россия туган көне. Шуңа күрә без йөрибез, ял итәбез. Бик матур концертлар карадык. Бауманда бик матур, шәһәребездә бик матур, иностранецлар бик күп. Читтән килгән кешеләр пароходтан төшеп киләләр, поезддан төшәләр. Барсы да Бауманга киләләр, күрәләр. Сувенирлар күп, сатып алалар. Татарстан да, Рәсәй дә миңа ватан инде. Сугыш вакытында мин эшләдем. Токмалар ясадык парашютлар өчен. Колхозларда эшләдек. Хәзер инде миңа бик күп 88 яшь. Минем исемем Рафис, мин Уфадан. Бу бәйрәм бик әйбәт миңа. Шатмын, күңел күп. 12 июня для меня не праздник, а трагедия, потому что больше нет великой страны Советского Союза. Но есть другая страна великая, Россия. Не такая великая, как Советский Союз, но скоро все будет. Что за праздник? Родина она одна, Россия матушка наша, Татарстан, так сказать. Мин Фәзрахманова Лиана, үзем Казанда тудым. Ул бик мөһим әйбер. Мин сезне барыгызны да бәйрәм белән котлыйм. Без барыбыз да бу бәйрәмне көтеп алдык. Ну, а 12 суверенитет, суверенитет России, ведь я так понимаю. Вот. Ну что ж, дело хорошее, суверенитет вообще дело хорошее. Родина, видимо, это там, где человек родился, где провел свое детство, я так считаю. Поэтому Родина для меня Татарстан. Минем исемем Рәмзия, без Магнитогорский шәһәреннән килдек сезнең белән бәйрәмне праздновать итәргә. Вот, безнең өчен бу бәйрәм бик кадерле, бик кирәкле бәйрәм дип уйлыйбыз. Историясын беләбез инде, только гел татарча сөйләшмәгәч, сөйләй белмибез татарча, матур иттереп. Нигаматова Дания Хәбибулловна, менә внугым белән әле чыктым бәйрәмгә, бик күңелле, кеше күп. Ватан Татарстанмы или Россиямы, безнең бу ил, Татарстан, самый главный. Ул нинди бәйрәм булса дагын, Татарстан. Хет Россия булсын, хет Ватан ни булсын, ул барыбер безнең Татарстаныбыз, безнең Казаныбыз. Аллаһка шөкер. Мин Махмутов Рәшит, Дүртөйле шәһәреннән, Башкириядан монда кунакка килдем. Казан шәһәрен күрергә, татар җирен күрергә. Шуны ки дип әйтәм соң, бу суверенитетны алган көн, әйбәт көн инде. Россия көне әйбәт. Исхакова Махира Сагировна. Казанда торам. Бүген бик зур бәйрәм. Шатлык безгә. Нинди бәйрәм, әйт үзең.